Кириллов Олег Анатолий улы Теләшә районы Югары Саурыш башлангыч мәктәбенең 1-нче сыйныфына 2001 елда укырга керә. 2005-2012 еллар дәверендә Олы Миша урта мәктәбендә белем ала. Счастье и радость живут на планете, ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Есть мужество вызваний, не отобрать, не смыть, такое есть вызвание героем быть. И пусть в мире нашем много бед, но помнит человечество, такая есть профессия — любить Отечество. Вечная слава героям! Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава героям! Слава героям! Слава! Аликның әти-әнисе Анатолий, Римма, җәмәгате, тормыш иптәше Екатерина кызы, Алена, хезмәттәшләре Эдуард Валерьевич, командир Игорь Игоревич, кайткан, бергә хезмәттә торган хезмәттәшләре, күрше районнан килгән дуслар, шулай ук безнең воевое братство дип әйтәбез, бер төркем афганчылар, бүгенге бу мероприятие оештыручылар. Нәрсә әйтәсем килә? Без фикерләшкәннән соң мемориал тактаны шушы мәктәп территориясендә куярга дип фикерләштек. Аның семьясы белән, туганнары белән, аның тиксын, эштәлеген бергәләп үзгәртә җирләре, шулай спецотряд, спецвойска белән сөйләшеп алдык. Менә шушы урында ачарга дип җыйналдык бүгенге көндә. Алекны без барыбыз да белә идек. Шушы мәктәптә укыган, Оренбург өлкәсендә туган егет, Россия армиясендә хезмәт иткән, аннан соң Койнар нокталарда булган, шулай ук Сирия, Араб Республикасында булып кайтты. Соңгы вакытта хезмәт юлын иткән җирләрен барсындагын беләсез. Нәрсә әйтәсем килә? Дөньялар тынычлансын иде. Бүгенге көндә частичный мобилизациягә эләккән кешеләрнең дә исән-сау барсында кайтуларын телибез. Бары тик теләге шул гына. Алар белән дә очрашып кайтырга туры килде. Менә соңгы шимбә-якшәмбе көннәре очрашып кайтырга туры килде, сөйләшеп, һәм аларның үзәрләрен тыңлап, алга табадагын бергәләп алар белән контактта торабыз. Дөньялар тыныч булсын. Килгәнегез өчен барыгызга бик зур рәхмәт. Анатолий, синең белән инде без көндәлек контактта дип әйтергә атнага бер очрашып торабыз. Семьялары хәзер инде кайтарып булмый, ничек булган шулай кабул итеп, алга таба вакыт үзенекен эшләр. Инде мемориал такта монда безнең килгән мәктәп балаларына ул геройлык үрнәге булып торачак. Спасибо за это мероприятие, то, что увековечили моего сына в этой школе. Хочу сказать огромное спасибо учителям, потому что сумели объяснить моему сыну, моим двум сыновьям, что означает слово «Родина», честь, отвага, достоинство. Спасибо вам большое. Я горжусь своими детьми, горжусь младшим сыном. Скажу за что, потому что, проходя воинскую службу, возник военные действия в Армении, и мой сын, отправили их в Армению. 18 человек. 9 человек отказалось, но мой сын поехал. Горжусь также старшим сыном. Ну, старшим сыном он и так быстро повзрослел. Все без помощи, все сам он, все проделал. Многие говорили, зачем это нужна ему служба. А я так думаю, кому-то надо же Родину защищать, чтобы наши дети все спали спокойно. Также хочу сказать большую благодарность Эдуарду. Всегда во всем помогает, он мне всегда созваниваемся. Эдуард, спасибо тебе большое. У меня в Оренбурге, в Сулецком районе, живет двоюродный брат, он пишет стихи. И он от моего сына, от моего имени сына написал стих. Но я так думаю, не только от моего сына этот пусть стих прозвучит, но и от парней, которые остались за лентой.
Я погиб, когда шел наступление. Только все же остался в строю. Не ушел я со смертью забвения, ведь с парнями я в каждом бою. Я российский солдат, я спецназ, я из тех, кто в бессмертной когорте, кто со всеми в строю каждый раз, в отделении, в взводе и в роте. Мы на марше всегда и в разведке, на привале среди наших друзей. Капли крови на каждой беретке славных воинов, российских парней. И боится нас враг даже мертвых, коль живых же завидев бежит. И от взглядов суровых и твердых, несомненно, трусливо бежит. Мы проходим горнило сражений, с нами Бог, с нами ангелы с неба. Неизвестен нам страх поражений, с нами Родина, честь и победа. Я продолжу отчизне сражения, ведь с парнями я в каждом бою. Не ушел я со смертью в забвение, как и прежде со всеми в строю. Спасибо большое. И от всего личного состава отряда хочу выразить слова благодарности всем тем, кто принимал участие, кому было не безразлично в этом мероприятии. Что хочу сказать. Я лично и весь личный состав отряда, мы склоняем голову перед его родителями, перед его супругой. Слава о нем, она будет всегда вечна. Спасибо. Олег проходил службу на должности огнеметчик-химик в подразделении в 4-й группе специального назначения. Он был огнеметчиком-химиком по должности, был старшиной по призванию, помогал всегда нашему старшине. Хорошим человеком был, надежным товарищем, умелым воином, умелым бойцом. Никогда не было такого, чтобы он кому-то из молодого поколения, кто приходит, отказал в чем-то. Всегда их обучал, всегда помогал им. Постоянно в свободное время занимался спортом. Очень умело боксировал. До последнего момента утрата Олега для группы — это очень большое горе, очень большое. Он преподал, не то что преподал, он показал, наверное, вот так, хороший урок молодому поколению. Спасибо огромное, что увековечили его имя, потому что он был умелым воином, умелым бойцом, а быть воином — это жить вечно. Спасибо большое. Мектепте 4-5 билгелерine генә укыды. Алик тыныч, тырыш, акыллы, тәртипле. Менә кешедә нинди яхшы сыйфатлар бар, бу Аликта шушы сыйфатлар бар иде. Без Аликны бер вакытта да онытмыйбыз. Ул безнең героебыз. Без аны һәр вакыт искә алабыз. Без аның белән һәр вакыт горурланабыз. Олег мәктәптә укыганда мин аларның сыйныф җитәкчеләре булдым. Сыйныфта барлыгы 14 укучы, 11 егет, 3 кыз иде. Егетләрнең 7-се шул исәптән Олегта армия сафларында хезмәт итеп кайттылар. Олег чынлап та монда инде укытучылар, мәктәптәгеләр искә алып киттеләр. Чын мәгънәсендә максатчан, тырыш, гадел, намуслы бала булды. Ул чынлап та бер кайчанда юк дигән сүзне әйтә белмәде. Шаян, шук, өлгер, җитез. Ул кичкенәрәк сыйныфта укыганда буйга кичкенәрәк булды. Мәктәпнең кайсы гына пишмәгенә карасаң да, әле кызлар белән шаярып, әле укытучылар белән олыларча сөйләшеп торган Олегны күрә идек. Ул мәктәп, сыйныф тормышыннан бер кайчанда читтә калмады. Хәтта күрше авылда яшәсә дә, шушы авылдагы мәдәният йортында үткән мәдәни чараларда катнашырга вакыт тапты. Ул биергә дә яратты. Аның инглиз теле укытучысы Гөлчәчәк апасы белән сәхнәләрне дер селкетеп биегән рок-н-ролл биюе безнең әлдә күз алдында. Олег гел елмаеп торучы, елмайганда бит очлары батып, бөдрә чәчле егет булып безнең күз алдыннан китмәс. Сирияларда хезмәт итеп, армия сафларыннан исән-сау әйләнеп кайткан кыю Олегыбызның безнең арада булмаганга,
Безнең күңел бүген дә ышанмый. Инде илләребез, елларыбыз тынычланып, һәр кайсыбыз үз балаларыбыз белән, үз ирләребез, үз гаиләбез белән тынычлыкта яшәсәк иде. Илләребезгә, елларыбызга тынычлык бирсен, күк йөзе һәрвакыт аяз булсын.